Assalamu алейкум, хөрмәтле дин кардәшләребез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Assalamu алейкум, хөрмәтле Рәдиф хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Рәдиф хәзрәт, бүгенге көндә актуаль мәсьәләләрнең берсе бу яшь гаиләләрнең аерым яшисләре килүе. Гомумән алганда, ипотека һәм кредит мәсьәләләренә бүген тукталсак, дин күзлегеннән бу дөресме? Яшьләребез әлбәттә үз пишмагын булдырырга тели. Менә монда инде кыз бала әлбәттә ул үз кухнясында хуҗабикә буласы килә. Менә бөтен мәсьәлә шунда. Ягъни әти, әни белән яшәгәндә элгәр заманга кайтып мисал китерәләр дә, менә элек яшәгәннәр бит әле бер йортта берничә гаилә, әти, әни шунда булган, абыйсы, мәсәлән, энесе, әйтик инде бөтенесе бер гаиләдә яшәгәннәр, элек бит әле сыешканнар, анда әле ул бит кичкенә генә йорт, 6 почмаклы, анда 4 почмаклы, анда бит әле сыерда кергән, мәсәлән, каз да шунда бәпкә чыгарган һәм башкалар, бозауда кергән кыш көне, мәсәлән, сыерны имәргә. Шундый мәсьәләләрне кузгалталар да, әлбәттә, элгәре заманны күз алдына китерсәк, анда әби бабай да алар иртә белән чыгып киткәннәр, кич белән генә кайтып кергәннәр килеп чыга. Менә анда йортта тору, йортта яшәү яки йортта көн дәвамында булу дигән мәсьәләләр ул әллә ни күтәрелмәгән. Чөнки һәркем иртүгешкә чыгып китә, кич белән кайта да, кем кайда үз пишмагында ятып йоклый да, иртә белән торгач тагын капкалап, үзенә инде әбәткә нәрсәдер алып, мәсәлән, яки кичтән әзерләп куеп, шулай торып яшәү булган. Ул вакытта инде ниндидер аренда жилья дигән, мәсәлән, торак арендовать итү һәм кредит, ипотекалар ул вакытта юк, мәсәлән, әлбәттә, һәркем инде тешен кысып булса да яшәгән. Ләкин хәзерге заманга әйләнеп кайтсак, ул замана соравы килеп туа, менә сез биргән бик актуаль сорау, замана соравы. Ни өчен? Чөнки хәзерге вакытта яшьләрнең мөмкинлеге бар. Әгәр дә алар әти, әни янында торасы да яшьләре килмәсә, фатир арендалау, мәсәлән, йорт арендалау яки инде үзләренекен булдыру. Ни өчен әти, әни янында яшәргә теләмәү дигәне? Әлеге дә баягы шул әти, әниләр, мәсәлән, күбрәк хәзер сәгатьле эштә. Иртәнге 8-дә чыгып китә, кичке 5-тә кайта, аеруча да кыш көннәрендә, мәсәлән, кичке 5-тән йокларга ятканчы 9-га кадәр шактый вакыт. Һәм инде пенсиягә чыккан әбиләр дә, алар инде күбрәк өйдә, телевизор каршында, шул өйдә тегендә телевизордагы проблеманы карыйлар да, монда инде яшьләрдә үзләренең фикерләрен чыгаралар, мәсәлән, монысы тегеләй, монысы булай һәм башкалар. Ягъни монда бер якны гына гаепләү шулай ук дөрес түгел. Мин әйтәсем килми, монда әти-әниләр генә гаепле яки монда яшьләр генә гаепле дип. Бу әлбәттә инде уртага салып сөйләшенә торган мәсьәлә. Ләкин моның бер шундый үзенчәлеге бар. Менә яшьләр шушы үзләренең тормыш шартларын яхшырту дип, яки инде аерым яшәргә теләү дип тыелган юлларга баралар. Менә монысы аеруча да күңелне әрни. Ни өчен? Күңелне әрнетә. Ни өчен? Чөнки кредит, ипотека менә ислам динендә рөхсәт ителмәгән, менә ислам диненә генә ярамый инде, нәрсә инде һәм башкалар. Ләкин уйлап карыйк әле. Ислам дине нәрсә дип әйтим? Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә бөтен дөнья кешесе гөнаһка чумып яшәсә дә, Аллаһның бер нәрсә үзгәрми, яки бөтен дөнья кешесе тугры булып яшәсә дә, Аллаһның бер тамчы, бер тузан, бер тегедә бер нәрсә үзгәрми. Монда бит хикмәт нәрсәдә? Аллаһ Тәгалә тыяны өчен, чөнки алда тормышында кешегә шушыннан зыян килергә мөмкин. Менә бөтен хикмәт нәрсәдә? Күңел халәте, йөрәк авырулары һәм башкалар шушы инде адәм баласының шушы тыелган беренче адымыннан башлана. Мәсәлән, гади генә әйтеп әйткәндә, ничек инде башкача юл юк бит дип ипотека әти-әниләр әле үзләре үк оформлять итеп бирәләр. Мәсәлән, моны инде Җәлил хәзрәт тә кызык итеп сөйли, бер авылда ди яшьләр әти-әниләр белән матур гына яшәп яталар иде, киленгә эш юк дип шәһәргә чыгып киткәннәр, мәсәлән, хатынга эш юк дип инде яшь кияү әйтик алып чыгып киткән. Ничек шәһәрдә дигәч, менә әле мәсәлән авылда эш юк, ләкин кияү мәсәлән әйтик инде 30 мең зарплата алып эшләгән, мәсәлән. Булай шәһәргә чыгып киткән, тегендә дә шул ук зарплаталы эшкә урнашкан. Киленнең монда эше булмаган, ләкин тегендә эше бар киленнең, 12 мең зарплата алып эшли, квартирага 15 мең түләп торалар. Әгәр дә монда әти-әни янында яшәсә дә, шул ук кияү шул ук эшне эшли, мәсәлән, шул ук ризыкны алып кайта, киленнең бит тегендә 12 мең эшләгән акчасы квартирага да җитми. Әле 3 мең тегендә ирнең акчасыннан алып түлиләр килеп чыга. Менә шушындыйрак теге абсурдлы мәсьәләләр бу инде әлбәттә яшьләрнең әти-әни янында яшәргә теләмәүләреннән. Һәм икенчесе
әле монысы ярар торакны арендовать итү булсын. Икенчесе мәсәлән кредит ипотекага 25 елга, 30 елга мәсәлән ай сайын түли торган итеп үз өсләренә җаваплы алалар. Нинди гарантия бар? Нинди шартлар бар яшьләрнең? Һәркем уйлый, менә ул лотерея билеты шикелле, һәркем уйлый, мин тизрәк түләп бетерәчәкмен, минем белән генә проблема булмаячак дип. Ләкин бит алай түгел. Лотерея билетын да һәркем ала да, менә миңа гына чыгачак дип уйлый. Һәркем яшьләр әлбәттә уйларга тиеш беренче инде, үлчәүгә салырга тиеш. Бүген синең мөмкинлегең юк икән, бәлки инде син бер бүлмәле фатир яки кичкенә генә бер йорт җиткерү мәсьәләсен уйла. Нәрсәгә кешегә күрсәтү өчен эшлисең аны? Менә иң зур хата кеше нәрсә дип әйтер дибез. Без яхшы йорт салганнан сөенүчеләргә караганда киенүчеләр күбрәк. Без яхшы машина алганнан сөенүчегә караганда киенүче күбрәк. Чөнки без яхшы машинада йөрибез икән, без уйлыйбыз, менә бөтен кеше миңа карап соклана. Юк, күп кеше безгә карап, ах, бу шулай иткән, булай иткән, урлаган бу. Ягъни без үзебезгә дошманнар тәрбиялибез шуның белән. Менә шушыны аңласалар иде яшьләр. Шулай ук йорт яки фатир яки башкалар бүген әти-әни янында яшәп тору мәсәлән, бәлки инде күпмедер сабыр итү аларга. Чөнки диндә бит әти-әнигә карата кадер, хөрмәт, ихтирам дигән нәрсә дә бар. Әгәр дә кешеннән килми икән, рәхим ит, әти-әни янында матур гына итеп яшәп тор. Нәрсәсе бар? Сабыр ит. Әлбәттә инде бөтен кеше фәрештә түгел. Әлбәттә инде авыр яклар була, ләкин менә алдагы сәхифәләрдә әйтеп үткәнемчә, уртага салып сөйләшергә кирәк бөтен нәрсәне. Әти-әниләр белән дә ниндидер аңлашылмаучанлык бар икән, уртага салып сөйләшергә кирәк. Аңлашырга кирәк, сораулар бирергә кирәк, шуңа җаваплар бирергә кирәк. Ләкин бер үк менә шушы тыелган эшкә барасы түгел. Бу иң куркынычы. Моның белән инде үзебезгә үзебез алдагы көндә төшә торган чокырны казыйбыз һәм без аны никадәр тирәнрәк казыйбыз, шул кадәр тирәнрәк егылып төшәбез һәм аннан чыгу юллары да шул кадәр инде биегрәк булачак. Шуңа күрә яшьләр шушы уйлап эшләсәләр иде. Димәк, Рәдиф хәзрәт бүгенге көнгә рәхмәтле булып яши белүдә алга таба матур тормышка этәргеч булып тора. Килешәсезме? Әлбәттә, яшьләребезнең бүген мәсәлән әти-әни янында яшәп торалармы? Бүген аларның яшәргә урыннары бар икән, димәк инде алга таба планнар кору һәм ниндидер этәргеч белән яшәү шушы тормышта аларга инде зур мөмкинлекләр ача. Әгәр дә шушыны дөрес аңласалар, әлбәттә.